Галиаскер Камал театрының кіші залында «Кіл» спектаклін журналистларға тәқдим еттілер. Бұл хақта алдағы видео язмада. Тамашашыны күлге әйләндірік комедия Камал театрының кіші залында узды. Сәлем, bu men. Бүгін мен сіздің білән законлар турында сөйләшмәкче идем. Автор белән цензорның сәнгать һәм циркулярның фантазия иреге һәм рөхсәт ителгән кысаларның каршылыгы нинди нәтиҗәләргә китерер? Кисәтү утлары кабызырга кирәкме, яки башны көлгә яшерү дөресрәк булырмы? Япон драматургы, сценарист һәм режиссер Коки Митаниның Көлке академиясе пьесасы буенча Айдар Җәббәров сәхнәләштергән спектакльдә сүз шул хакта бара. Хәзер ул исемнәрне белмәүче кеше юктыр. Аларны белмәү ничектер уят, ләкин аларның тормышлары, аларның нинди тормыш үткәннәрен бөтен кеше дә белми. Шуңа күрә шул спектакль аша нинди цензура аша, нинди авырлыклар аша үткәннәрен белергә, аңларга тырыштык. Һәм шул спектакльне bu спектакль шуңа багышлыйбыз. Пьесаны татар теленә Камал театры артисты Фәни Җиһанша тәрҗемә иткән. Аның сүзләренчә, оригиналдагы бик күп кабатланулар һәм бүгенге цензураны узмаган шактый диалог һәм сәхнәләр төшереп калдырылган. Спойлер буларак әйтеп китәм инде, монда безнең вакыйгалар була бары Көлке академиясына әлеге театр труппы белән бәйләнгән һәм менә әлеге спектакльнең формасына да туры килә дип әйтәсем, киләчтәлегенә дә туры китереп әйтергә була. Тамашачы монда көлеп утыра. Бу гади генә бер вакыйга. Мондый хәл теләсә кем белән булырга мөмкин. Аларның берсе протагонист, икенчесе детагонист, берсе тоткан, икенчесе вакыйгалар белән идарә итүче. Берсе кача, икенчесе куып тота, берсе иҗат итә, икенчесе бәяли. Искәндәр Гамалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.